Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сөт савымы бөртеклеләр уңышына турыдан-туры бәйле. Нәкъ менә бөртек терлек рационының төп өлеше булып санала. Аксубай районының агрофирмаларында бүген мөгезле эре терлекләр өчен баланслы азык исәбенә тәүлегенә 35 тонна сөт савалар. Ни өчен технологияләр продуктивлыкка шулай сизелерлек йогынты ясыйсың? Безнең хәбәрчеләребез ачыклады. Аксубай терлекчеләре сөт кырдан башлана дип кабатларга ярата. Шуңа күрә алар игенчеләр белән бергә ел саен азык һәм рацион әзерләү процессында катнаша. Күп еллык үләннәрнең яшел массасын бөтен технологияны саклап җыялар. Аксу агро терлекчелек комплексында 3000 сыер бар. Шуларның 1400-е савым сыер. Монда терлекләрне баланслы азык белән тәэмин итү өчен берничә бригада эшли. Траншеяларга силос синаж салалар. Он не измельчается на поле. Ну, под комбайном, как сразу. Шунда ук ваклый, без ташибыз. Юрий Лапин Татарстанга Ростов өлкәсеннән күченеп кайткан. Анда ул фән һәм практика дәрәҗәсендә сөт савуны арттыру белән шөгыльләнгән. Корм үзәкне эшләтеп җибәргәннән соң терлекләрнең сәламәтлеге, сөтнең продуктивлылыгы һәм сыйфаты шактый яхшырган. От соблюдения технологий заготовки кормов. Терлек азыгы әзерләү технологиясенең үтәлеше сыерларга нык тәэсир итә. Хәзер терлекләрнең продуктивлыгын формалаштыру өчен иң мөһим чор бара. Шул исәптән сөтнең үз кыймматы да хәл ителә. Әгәр без барысында дөрес эшләсәк, үз кыймматыбыз түбән һәм сөтебез күп булачак. Бүген агрофирманың терлекчелек комплексы тәүлеккә 35 тонна сөт җитештерә. Һәр сыердан якынча 30 килограмм дигән сүз бу. Терлекчеләр яхшы аңлый, мондый савымга ирешү маллар өчен уңай шартлар тудыру нәтиҗәсе. Вентиляторы включены и орошение. Бу эссе һава шартларында хайваннар үзләрен уңай хис итсен өчен җиләткечләр урнаштырдык. Әгәр аларны кулланмасаң, сыерларда җылылык стрессы барлыкка килә. Ул савымга бик җитди йогынты ясый. Бүген хуҗалыкта күп еллык үләннәрне икенче кат чаптыралар. Терлек азыгы киләсе җәйгә кадәр җитәчәк. Дина Нәҗметдинова, Регина Софиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Ильдар Софиуллин, Татарстан яңалыклары. Аксубай районы.